İbnül Qayyim, Allah аңа рәхимле булсын, әйтә. Аллаһ ничек язган, нәкъ шулай булачак. Кем дә кем нәрсәне дә булса Аллаһка караганда күбрәк сөя икән, Аллаһ аны шушы яраткан нәрсәсе белән газаплаячак. Бөек Раббыбыз Аллаһ biz аларның һәрберсен кылган гынахлары өчен эләктереп алдык ди. Фиргавун патшалыкны Аллаһка караганда күбрәк сөйде. Шуның белән горурланды, әйтте: "Я кавымым, бу Мисыр җирләренә мин хуҗа түгелмени? Бу елгалар бит минем аяк астымнан агалар", диде. Аллаһ елгаларны Фиргавун өстеннән агызды. Карун байлыкны Аллаһка караганда күбрәк яратты. Шушы байлыгы аркасында газапка дучар ителде. Шулай ук Ибн Каййим әйтте: "Кем дә кем берәр нәрсәдән Аллаһтан курыкканга караганда күбрәк курка икән, Аллаһ аны шушы курыккан нәрсәсе белән тагын да күбрәк куркытачак." Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Һәм кешеләр арасыннан булган ирләр Җиннәр арасыннан булган ирләрдән үзләренә химаят, ярдәм сорадылар, ләкин бу аларның куркуларын арттырды гына." Җәзаның нинди булуы гамәлгә карый. Әйтә, әгәр кеше Аллаһтан бар нәрсәгә дә караганда күбрәк курка икән, аңа беркем дә, бер нәрсә дә зыян китерә алмаячак.